Алдагы сәламебез Кабат зур Ширкли авылына оча. Шушы матур төбәктә туып үскән милләттәшебез Гаяз Касим улы Аюпов бүген үзенең матур тулган көнен каршылый. Аңа 68 яшь тула. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны ихластан энесе Мөнир, килене Тәнзилә, Алсу, аныклары Мәдинә, Усман котлыйлар. Әлеге теләкләргә кызлары Мәрьям үзенең гаиләсе белән бик теләп кушыла. Кадерле кешебез бик катлаулы. Шул ук вакытта меңләгән сынаулар аркылы узса да, бик күпләргә үрнәккә куярлык гомер үтте. Бары 16 яшендә ул очар канатын югалтып, ятим калды. Яшьтән үк бик тырыш бала булып үсте. Әнисенә ярдәм итәр өчен Целинага эшкә чыгып китә. Бик озак еллар колхозның алдынгы шоферы булып хезмәт куя. Гомерләр алга атласа да, күңеле михрибанлы булган җан кардәшебез, туганыбыз, хәлләребезне бүген дә белеп яши. Аның улы Рәшит тә үз улыбыз сыман, яшь кына иртән-иртүк хәлләребезне сораша, хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Абыебыз, җиңгәбез Фәриха белән 3 бала тәрбияләп үстерделәр. Аларны барысында ылы тормышка аяк бастырдылар. Ләкин язмыш дигәннәре үзенчә кылды. Матур гына гомер барган чакта Фәриха җиңгәбездә бик иртә канда шикәр авыруы таптылар. Берничә ел эчендә аның бер аягын кистеләр. Гаяз абыебыз хөрмәт һәм мәрхәмәт күрсәтеп бик кадерләп карады аны. Ләкин кызганычка каршы җиңгәбез 61 яшендә вафат булды. Абыебызда пәйгамбәрләр сабырлыгы күрәсең. Аның килене Нурия дә, аныклары да ачык йөзле, бар яктан да уңганнар. Кайчан гына бармыйк, йөгереп табын кыралар. Тәмле ризыклар белән сыйлап, сөйләшеп яныңда утыралар. Без якыныбызга алда киләчәк матур картлыгында бер нинди кайгы хәсрәт бүтән күрергә язмасын дип телибез. Саулыкта, исәнлектә, тулы иман белән гыйбадәтләр кылып, туган кардәшләр, бала-аныклар арасында хөрмәткә төренеп яшә. Без сине нык яратабыз, хөрмәт итәбез һәм бар яктан да үрнәк алып яшибез. Абыебызны кытлар өчен эзләдек бүген сүзләр. Бигрәк акыллы туган ул, тимәсендер үк күзләр. Тормышлары тулы булсын, нык типсен йөрәккәе. Ашсын иде чынбарга ул булган бар теләкләре. Якыннары хөрмәт итә, күрше-күлән ярата. Абый үзе дә бит безгә бары шатлык тарата. Кабул ит изге теләкләр, ташып чыккан йөрәктән. Тыңлап ал матур җырны да, санап аны бүләктән. Хөрмәтле Гаяз Касимович, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, исәнлек, саулык телибез һәм якыннарыгыз сайлаган матур җырны бүләккә ирештерәбез. Min senin tuğanın, biz tuğanlar bürük nesilden. Sina tarta küngül, senin bilen jingil, tuğan bulgaş rahat yaşarga. Yar yale, sin bar yar yale, min bar, nihal tuğanım dip yaşarga. Haller belişmesek yüreğerlik bilmem işlerge. Yar yale sin bar yar yale min bar nihal tuğanım dip yaşarge. Uzak kuruşmesek haller belişmesek yüreğerlik bilmem işlerge. Minim teregin, min senin teregin. Yaşasak da türlü tübekte, gül şaşagın kıya, jimirle kıya. Tuğan yaşı harşa yürekte.
birleşmesek yüreğerini bilmeyim nişlerge min bar nihal tuğanım deyip deşerge uzak güreşmesek haller bileşmesek yüreğerini bilmeyim işlerge yarı yele sin bar yarı yele min bar nihal tuğanım deyip deşerge uzak güreşmesek haller bileşmesek yüreğerini bilmeyim işlerge uzak güreşmesek haller bileşmesek yüreğerini bilmeyim nişlerge